بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram musulman kardeşler. Мәгълүм булганча, Аллаһ Тәгалә адәм баласына гыйбадат кылырга куша. Менә бу гыйбадат дигән сүзне күбебез яки аңлап бетерми, я булмаса аңлаган очракта да кабул итәселәре килми. Ни өчен дигәндә, гыйбадат кылу дигән сүз, ул мөхтәрәм кардәшләр, көне-төне мәчеттә тәсбих тотып, я булмаса намаз укып, я булмаса көннәр-төннәр буе уразалар тотып йөрү генә түгел. Чөнки гыйбадат кыл дигән вакытта күп кенә кеше әйтә, мин бит әле эшлим ди. Мин бала үстерәм, гаилә корам ди. Һәм шуңа күрә минем гыйбадат кылырга вакытларым юк ди. Шул ук вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, гыйбадат кылу ул мәҗбүри гамәл. Ни өчен дигәндә, менә без күбебез иманлы кеше дип саныйбыз үзебезне. Ким дигәндә 50% татар үзләрен мөселман, Аллаһ Тәгаләгә ышанучы дип таныйлар. Ләкин шуларның 5% гына намаз укый. Димәк, кеше ышана, ләкин шушы ышануы белән яшәми. Инде Гомәр радиллаһу анһу да әйтә, әгәр дә кеше ышанганы белән яшәмәсә, яшәгәне белән ышана башлый ди. Безнең дә хәзер кызганычка каршы шулай килеп чыга. Аллаһка ышанабыз, ләкин аның әйткәне белән яшәмибез, ә менә яшәүбез ышануга әйләнә. Акчага табыну, я булмаса шушы тормышның ләззәтләренә табыну, үлемнән, картлыктан курку, гаилә кырудан куркуга әйләнеп кайта. Шуның өчен дә кеше Аллаһка ышанам дип әйтә икән, һичшиксез аның шушы ышануына дәлиле, ягъни гыйбадаты булырга тиеш. Гыйбадат ул гамәл. Димәк, син Аллаһка ышандың, хәзер инде ул синнән таләп иткән, ул теләгән гамәлләрне кыла башлыйсың. Бу җыракта, әлбәттә, безнең күз алдына килә иң беренче намазлар, уразалар, садакалар, һәм башкалар. Мөхтәрәм кардәшләр, бу әлбәттә дөрес. Ләкин шул ук вакытта уразаларны да, намазларны да без бит кылырга тиеш Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен дип. Монда сүз бара кеше белән Аллаһ Тәгаләнең мөнәсәбәтләре турында. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисләрендә әйтә: "Әс-сауму җуннатун" ди. Ураза ул кешене яклаучы ди. Ягъни калкан ди. Нәрсәдән яклый ул безне ураза? Яклый ул безне ураза начар фикерләрдән, гынахлы сүзләрдән, гынахлы гамәлләрдән, хәрам ризыклардан, һәм ул безне саклый дөньяга бәйләнүдән. Чөнки ураза тоткан кеше, Аллаһ ризалыгы өчен ач йөргән кеше, ул, мөхтәрәм кардәшләр, шушы дөньяга бөтенләй икенче төрле күзләр белән карый башлый. Аның күзе ачыла сөйләгән сүзләренә, кешеләрнең кылган гамәлләренә, үз-үзенең тотышларына. Шуңа күрә дә ураза ул безне саклаучы ди. Икенчесе дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әс-садақату бурхан" ди. Садака дәлил. Дәлил нәрсәгә? Безнең иманыбызга дәлил. Аллаһка ышануыбызга дәлил. Ни өчен? Чөнки садака биргән вакытта күз алдында тотабыз, бушка каядыр акча бирү. Сиңа ул акча кире әйләнеп кайтмый. Сиңа ул акча өчен бер нәрсә бирмиләр. Сиңа бит аның өчен ниндидер бер сәүдә малы да, я булмаса тәсбих түбәтәй дә, я булмаса ризык та бирмиләр. Син акчаны бирәсең, һәм шуның белән ул синнән китә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Садака ул дәлил, дәлил иманына кешенең. Акчаны бушка бирә дә, шул акча урынына аңа савап киләсен, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы киләсенә ул ышана. Һәм шуңа күрә моны эшли ала дип бары тик иманлы Аллаһ Тәгаләгә ышанган кешеләр генә ди. Өченчесе, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: намаз уку.
Ләкин гади намаз түгел, төнге намаз. Чөнки мондый намазны син кеше күрсен дип үти аласың. 2 гаеткә килә аласың намаз укырга. Я булмаса җаназа намазына сиңа хәзрәт истерәп китереп бастыра, син инде килеп басасың. Я булмаса шушы әйдәле безнең белән бас әле дигәч аш вакытларында мәчеткә кергән вакытта килеп басасың. Ә менә төнге намазны сине беркем дә көчләп укытмый. Син үзең торасың төнлә, үзең уянасың. Һәм Аллаһ ризалыгы өчен дип барып тәһарәтләр аласың, һәм аның каршына килеп басасың. Шушы намазыңны синең беркем күрми, хатының да күрми, балаларың да күрми. Моны күрә бары тик Аллаһ Тәгалә, һәм син шушы гамәлне кыласың аның ризалыгы өчен генә. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә 3 гыйбадәтне күрсәтә. Һәм бу 3 гыйбадәт ул яшерен гыйбадәт. Бу гыйбадәтне кыла алалар иманлы, Аллаһ Тәгаләгә ышанган кешеләр генә. Һәм алар әйтә ала, без Аллаһ Тәгаләгә ышанабыз дип. Ни өчен? Чөнки аларның ышануларының дәлиле бар. Кеше күрсен дип түгел, кеше әйтсен дип түгел, ә менә шушы нәкъ Аллаһ Тәгалә күрсен өчен, аның каршында аның ризалыгын алыр өчен кылалар алар шушы гыйбадәтләрен. Мөхтәрәм кардәшләр, логик яктан да безгә аңлашыла гыйбадәтне кылуның зарурилыгы. Чөнки бит мәсәлән, әгәр дә без эшкә килсәк, үзебезнең эшкә урнашсак, килеп иртә белән утырып, кич белән кайтып китә торган булсак, бер нәрсә дә эшләмәсәк, безгә хезмәт хакы бармый. Бу узак дәвам итми. Көннәрдән бер көнне безгә әйтәләр, сиңа хезмәт хакы юк, премиялар юк, һәм син эшләмәү сәбәпле без синең урынга башка кешене алабыз диләр. Шулай ук ислам динендә дә. Аллаһ Тәгаләгә ышанам дисең, ләкин син килеп тик утырасың эшкә. Ә шуның өстенә тагын әле Аллаһ Тәгалә миңа җәннәт бирсен, тәмле ризык бирсен, бай тормыш бирсен, матур хатын бирсен, тәрбияле балалар бирсен дип теләп утырасың. Мөхтәрәм кардәшләр, инде гайр галимебез әйтә, иман, тағат, ягъни гыйбадәт 3 әйбергә нигезләнгән ди. Беренчесе аның курку. Без куркабыз бик күп әйбердән бу дөньяда. Ләкин курыкмыйбыз бер нәрсәдән, ул да булса харамга төшүдән, гынахка төшүдән. Кем курка гынахка төшүдән? Кем курка харам ризык керер дип, харам юлларда йөрермен дип, я булмаса харам эшләрдә эшләрмен дип. Менә шушындый курку ул иман билгесе. Ә инде бүредән курку, кешедән курку, я булмаса факирлектән курку, ялгызлыктан курку, ул мөхтәрәм кардәшләр иман билгесе түгел. Икенче дә шушы галимебез әйтә, ул да булса өмет. Өметләнәбез нәрсәгә? Без күп нәрсәгә өметләнәбез. Хуҗабызның, түрәбезнең йөрәге йомшак премия бирер дип өметләнәбез. Я булмаса балаларыбыз картайган көннәребездә безне карар дип өметләнәбез. Я булмаса минем яхшы машинам мине шушы урынга алып барып җиткерер дип өметләнәбез. Өметләр. Төп өмет булырга тиеш Аллаһ Тәгаләдә. Ягъни Аллаһ Тәгалә шифасын бирер, юлларымны имин кылыр, иманлы тәүфиклы балалар насыйп итәр, һәм Аллаһ Тәгалә рәхмәтенә ирештерер, гынахларымны гафу итәр дигән өмет булырга тиеш. Мөхтәрәм кардәшләр, иманлы кешеләр булырга тиеш ярату. Менә без Аллаһ Тәгаләгә ышанабыз дибез дә, ләкин шул ук вакытта гыйбадәт кылырга безне инде бит ярату. Әгәр дә кеше Аллаһ Тәгаләне яратмаса, демәк ул аның өчен бер нәрсә эшләми. Без дә бит яраткан затларыбыз өчен, яраткан кешеләребез өчен тырышабыз. Әгәр дә без хатынны, балаларыбызны яратмасак, без өйдә утырыр идек, безгә нәрсәгә эшкә барырга? Үзләре тормышларын карарлар әле, үзләре җайларын күрерләр әле, үзләре теләсә нишләсеннәр әле дип әйтер идек. Ләкин яратканга күрә без алар өчен кайгырабыз. Авырсалар дәваларга алып барабыз. Әгәр дә берәр кеше аларга зыян китерсә, шул кеше белән барып сөйләшәбез. Аллаһ Тәгаләне дә яратсак, без Аллаһ Тәгалә бездән таләп иткән, бездән сораган гамәлләрне үтәргә тиешбез. Һәм менә шуннан да шул вакытта аңлыйбыз, Аллаһ Тәгаләне яратабызмы без? Әллә инде Аллаһ Тәгаләне үзебезгә ниндидер теләкләр үтәүче буларак бер зат итеп кенә кабул итәбезме? Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.